Тәсир татарча видеороликлар бәйгесе чираттагы җиңүчеләрен билгеләде. Бүген шуларның берсе Сөембикә журналы хезмәткәре Чулпан Галәхмәтова студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Чулпан? Хәерле көннәр, Эльза, хәерле көн, Татарстан. Чулпан, менә сезнең иҗади төркем иҗат иткән ролик Сөембикә журналының мультимедиялы проекты. Әйе, без бу ролик безнең 1 ел инде гамәлдә. Һәм безнең YouTube каналында халыкны җәлеп итәр өчен менә шундый ролик уйладык, таптык. Һәм ул ике зур мәйданны били. Ул басма матбугатта, басма вариантта да бар журналның һәм YouTube сайтында да. Менә күрсәтеп булырмы икән? Текстта без геройның фикерләре белән бүлешсәк, ә YouTube'та без аның белән близ сораштыру алып барабыз. Хәзер әйдәгез менә тамашачылар белән бергә шул сезнең җиңгән видео эшегезне карап китик әле. Догадан. Табигатьтә йөрү, музыка тыңлау, балалар белән аралашу. Дуслар тугры булсыннар иде. Куркырга кирәк, ләкин дәрәҗәсен белеп. Эдуард Шахов белән. Беркайчан да кешелек сыйфатларын югалтмаска тиешле кеше. Менә Булатны без күреп киттек шушы видео язмада һәм аның белән әңгәмә журнал битләрендә дә басылып чыга. Әйе, менә шундый макетта чыкты. Чыга видеороликта, димәк, без Булатны динамикада төшерсәк, ә монда фотолар. Без бу команда эше, без монда 3 кеше эшлибез. Мин, фотограф Анна Рахами һәм оператор Фәнис Садыков. Һәм менә шу 4 сәгать дәвамында без фотосессия уздырабыз, интервью да алабыз һәм видеоролик төшерәбез. Һәм ул шуның кадәр җиңел бара, һәрбер герой әйтә инде, моның җиңел интервьюны, моның хәтле күңелле итеп безнең әле интервью биргән юк дип үзләрендә күзләре янып китә һәм без дус булып калабыз. Менә шуның хәтле дуслашабыз 4 сәгать эчендә. Һәм миңа калса ул халыкка да кызык. Менә ачтың, укыдың, һәм менә монда QR кодына куеп телефонны, хәзер бит инде заманча QR кодка телефонны куябыз да, шунда ук аны динамикада да карый алабыз. Аның сөйләшүен тоябыз, аның жестларын күрә алабыз, әйме? Үзегезгә кайсы формат якынрак? Мин әлбәттә басма матбугатта эшләгәч, басма варианты күбрәк ошый, чөнки минем әңгәмәм һәм мин анда геройны күбрәк ачырга тырышам, аның фикер йөзерешен күрсәтергә тырышам. Ә видеороликта ул инде анда драйв дип әйтикме соң инде, динамика, жест белән булгач инде анда ул башка төрле ачыла, хәтта ул яңача ачылып та китергә мөмкин, хәтта аның яңа талантларын да ачырга мөмкин. Без Филис Кахиров белән эшләгән шундый проект. Интервью алдык, фотосессия төшердек, видеороликлар төшерә башладык да. Яшерен талант ачылды, ул пародист икән. Әйе, сез белмидегезме? Без аны ачтык, без аны, менә сез инде белгәнсез. Концертларда чөнки очрашырга туры килгәндә, ул инде бу сәләтләрен күрсәтә. Сәхнә артында анда артистлар барысы да беләләр аның әлеге талантларын. Сәхнә артында йөрмәгәч, без белмидек кызганычка каршы, әмма без аны халыкка чыгардык һәм аны халык да бик яратып кабул итте инде. Әйе, үзенчәлекле булып, чын булып ачылды. Шуннан да инде әйтеп киттегез, тамашачыны, укучыны күбрәк җәлеп итер өчен эшләнгән бу проект идегез, шулай бит. Тамашачыны, укучыны шуннан да бүгенге көндә җәлеп итү авырмы, Чулпан? Менә сез журналда эшләгән
журналист буларак ничек җавап Әлбәттә, бирдегез? хәзер бит инде социаль челтәрләр бик күп төрләйме, интернет заманы, чынлап та тамашачы укучының игътибарын алып торыр өчен, үзеңә генә карап торыр өчен чынлап та бик авыр. Шуңа без менә шундый төрле алымнар кулланабыз. Менә бу проектта да, видеороликта ул әйме, ул без анда яшь иҗат әһелләрен таныштырабыз. Моңынчы Сөембикәдә чыкмаган геройларны чакырып, алар белән таныштырып, алар белән син дип әңгәмә кырып, үзебезчә сөйләшәбез. Ул укучыга да аны якынайта беренчедән. Һәм икенчедән менә шул видеороликта да ул чын дип күрсәтә, һәм икесе белән бергә алып баргач, ничектер тулы бер-берсен тулыландырып, тагы да кызыклырак була башлый. Әлбәттә, укучыны җәлеп итәр өчен һәм игътибарын тотып торыр өчен иң беренче тел кирәк. Бигрәк тә ул журнал өчен, журналда әгәр дә синең телең матур, төзек җөмләләрең һәм мантыгың система рәвешендә бара икән, укучы яратып укыйдыр дип саныйм. Һәм иң төбе эмоциялар булса. Ә сезнең геройларыгыз сезнең сорауларга ничек карый? Уңайсыз сораулар бирәсезме сез? Уңайсыз сораулар була ала. Без менә хәтта бер героем белән, Ләйсән Фазуллина белән 4 сәгать урынына 6 сәгать эшләдек. Кабан күле театр артисткасы. Театр артисткасы. Кабан күлендә без бәхәсләшеп киттек. Хәтта ки бәхәсләшеп революциясы яздык. Ләкин килешеп туктадык. Һәм ана шундый бәхәсле әңгәмәләр әлбәттә геройга кызыграк та. Анда ничек тудың, ничек үстең, кияүгә чыктыңмы, балаң бармы дигән әйбердән инде халык әйме, монда инде сәясигә дә кирип китеп була, фәлсәфәгә дә кирип китеп, әлбәттә бәхәсле әңгәмә ул журналистка да кызык, геройга да кызык. Без андый бәхәсле әңгәмәләр, әлбәттә ул безнең урын бәләкәй, монда кирмәсә дә без үзе белән бәхәсләшеп, шундый тулайым сөйләшү була алып барабыз, әлбәттә. Һәм ул шуңа да бик кызык сезнең белән әңгәмә дип китәләр. Әйтәләр. Үзегез турында менә журналист буларак һәм инде хатын-кыз буларак эш сыйфатыгызны, иң күркәм эш сыйфатыгызны әйтеп китә аласызмы? Кызык сорау. Әлбәттә, Сөембикә, ул бит инде Сөембикәдә эшләүче журналистлар, алар камил булырга тиеш, әйме? Дип куелган инде ул. Камил, үзен тота белә торган, сөйләшә, матур итеп сөйләшә белә торган. Һәм Сөембикәдә эшли башлагач та менә шул ничектер калыпларга кирип, үзең өстендә күп эшләргә туры килде миңа да, чөнки мин моңа хәтле радиода эшләгәч, радиодан да демократичныйрак бит инде, иреклерәк кебек. Ә монда эш сыйфат, димәк, тәрбиялелек, мөлаемлык һәм тагын өченчесен киләсе очрашуга килгәндә уйлап килерсезләр. Без сезгә уңышлар телибез. Әлегә бәйге дәвам итә һәм алдагы көннәрдә дә шулай катнашырсыз әле. Шулай бит? Уңышлар. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар. Сезгә рәхмәт чакыруыгызга. Хәерле көннәр.